30 yıl deyip әйтергә була инде. Безнең bütün dünya Tatar Kongresi'nin 30 yıllыгы бәйрәм итәбез, озакламый. Чынлап та ул бүген күзлектән караганда дип әйтик, кирәк булдымы, аның әһәмияте булдымы, бар идеме дигән сорау бирсәләр, мин мондай җавап бир идем. Чынлап та кирәк иде һәм ул бик әһәмиятле булды. Аның үз вакытында ук ул татарның үзен күрсәтү, үзен менә барлыгын раслау yüzünden аның булуы кирәк иде. Һәм ул беренчеләрдән булып шул татарны берләштерә торган бер шундый үзәкләштерелгән дип әйтик инде оешма булды бер. Аның башында инде минем белгәнемчә безнең шагыйрь Ринат Харис та идея йөрүчеләрдән булган дип ишеттем. Аннан соң инде аны күтәреп алды безнең шул Индус Сабит Таһировлар һәм инде менә аның янына җирле шул фикердәшләр, көрәштәшләр һәм бүген көндә дә менә ул үзенең эшчәнлеген алып бара. Әле менә 5 ел элек аның 25 еллыгын үткәргән идек. Аның багышлаган китаплар да чыкты. Һәм менә безнең мираста бу эштә читтә калмый. Үзем дә әле менә яңа бер санда шушы 30 ел элек булганга кагылышлы документлар таптым мин шулай ук. Менә шул безнең ул вакыттагы премьер-министр Мөхәммәд Галләм улы Сабировның менә карарлары нигезендә, президент карарлары нигезендә таянып, аның менә шундый комитет оештырулары, комиссия оештырулары, ул комиссиягә бик күп зур безнең шәхесләребез кергән. Шул шәхесләрнең турында инде безнең язучылар берлегендә дә фәрман бирелгән. Ул безнең язучылар берлегендә ул вакытта безнең менә бүгенге халык язучысы Зиннур Нәҗип улы Мансуров урынбасар булып эшләгән иде ул вакытта. Язучылар рәисе Ринат Мөхәммәдиев вакытта. Менә ул да шушы конгресска кагылышлы безнең язучылар, күп язучылар барачагын, безнең халык язучылары ул вакытта Мөхәммәд Мәхдиевләрнең анда, Әмирхан Еникиләрнең менә бу тәүге шушы оешу съездына дип әйтик, киләчәкләрен әйтеп исемлекләр төзегән булганнар. Һәм үзләренең шушы конгресска бәйле язучылар белән очрашулар һәм инде әлбәттә шушы конгресста яңгырарга тиешле үтерешләр дә яңгыраган булганнар. Ул безнең өчен дә бик зур мәртәбә булды. Анда катнашулар мин үзем дә теге кунак булсагында кунаклар дәрәҗәсендә безнең халык язучылары, өлкән аксакаллар, классиклар иде. Без яшьләр инде үз җаебыз белән бу съездда катнаштык. Татарстан Республикасы президенты указы нигезендә Татарстан Республикасының Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе, җил көймәсе, әкиятче малай балалар китаплары өчен Лемон Лирон улы Лироновка бирелә. İlim, tilim bilen bәхетле була алам. İlimнән дә, тилемнән дә аера күрмә Аллам. Рәхмәт халкыма, рәхмәт татар иленә, рәхмәт Татарстанга, рәхмәт Татарстанның җитәкчеләренә, рәхмәт каләмдәшләремә, хезмәттәшләремә, Татарстан дип җан аткан барлык милләттәшләремә. Чын күңелдән бергә